Инде икенче ел рәттән бергә очрашып җыелышкан тамашачыларга якын күреп, чын йөрәктән дуслар дип дәшәбез. Bu konsertның, bu чараның шын мәгънәсендә татар башкорт, Татарстан Башкортстан дуслыгы тантанасы итеп атарга мөмкин. Әле күптән түгел Башкортстан Республикасы үзенең 100 еллык юбилеен билгеләп үтте. Безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиев Миңнеханов Тугандаш Республикасын Уфага барып тәбрикләде. Ямисте багланышларны ныгытып, дуслыгыбызны ныгытып, бердәмлегебезне ныгытып, шундый бер зур чара, татар башкорт эстрадасы фестивале булып тора. Озанда бәйрәм үтсә, бөтен Уфа шатлана, Башкортстан гөрләп шатланып яши. Ушулай тиеш ишин дигәндә бу дөньяда без бит бер зур аккошның ике нык канаты. Татарча сөйләгәндә без татарбыз, башкортча җавап кайтарганда без башкортбыз. Мәңге шулай булачак. Дуслык юлын бездән берсе бара алмас, а дуслык күперләре көндә артачак. Чын күңелдән фестивальнең икенчесен үткәрүгә тәбрик итәргә телим. Без аның беренчесендә дә катнаштык. Biz депутатлар да комитет та һәрвакытта да бу чарага ярдәм итеп килдек, һәм киләчәктә дә исән саклап ярдәм итәчәкбез. Аны тагында үстерүдә, тагында киңәйтүдә, һәм әле бик узак еллар бергәләп матур итеп концертларны карарбыз дигән фикерне әйтәсем килә. Казанда башлый фестивальне, аннары татарлар һәм башка төбәкләрдән башка төбәкләргә чыгып китәбез һәм 29 апрельдә Газизә аны Уфада төзелдибез. Бу елда фестиваль Казан, Уфа арасы дигән шигар астында үткәрелә. Әлбәттә, бу фестивальне шундый зур дәрәҗәдә үткәрүдә безнең җитәкчеләребезнең ярдәменнән башка мөмкин булмас иде. Мин тагын форсаттан файдаланып, безнең хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургалиев Миңнехановка һәм Башкортстан Республикасы башлыгы Ради Фәрит улы Кабировка ихлас рәхмәтләремне әйтәм. Бик зур рәхмәтләр. Россия Дәүләт Думасының Милләтләр эше буенча комитеты безнең бу эшебезне һәрвакыт хуплап, ярдәм итеп килә. Киләчәктә шулай булырбыз. Бик зур рәхмәтләр. Киләчәге зур булырга тиеш бу фестивальнең, чөнки безнең ике туган дус кына түгел, туган республика арасында мондый фестиваль булырга тиеш. Ул күптән көтелгән фестиваль дип уйлыйм һәм аның киләчәге, дәвамы да зур булырга тиеш. Ул булырга тиеш, ул урынлы һәм бик кирәк. Һәм ул бердән-бер шундый фестиваль. Алар барсы да безнең тамашачыларыбыз, яратып килгән шушы залларга килгән тамашачы, шуңа күрә күпме булса да 300 кеше утырса да залда без инде һәрвакыт халкыбыз өчен эшлибез, җырларыбызны җырлыйбыз. Шуңа күрә әлбәттә Кремль сараенда булган концерт белән чагыштыру булырга мөмкин түгел, ләкин шуны аңладым, безнең Мәскәүдә яшәүче татарларыбызда, башкортларыбызда шундый теләп концертларыбызга инде килделәр, залларны тутырдылар, аягүрә басып каршы алдылар, заттылар, бик күтәрделәр, зурладылар, шуңа күрә рәхмәт. Килен күргә килде! Кайда безнең киленебез? Үрһәдәле кияү киленебез! Солы-солы әкәләр, яңа булмады шәле, солы-солы
Şuna da bizim Başkırstan'ın anı tufrağı şundaydır, böyle suları, şişmeleri şulaydır. Böyle kim bileminde gitse de Başkırstan'ın ufadan bir şey bilseler de niçindir? Bunda peki bizi Başkırstan yaklarında yaşarsa Moğol'u bitalar. Cinsellik de böyle Tatarstan biraz aksılık varında bizim Başkırstan kilençler küpken çıktırma Moğol olarak alarda bildirmeler ayırım gider. Şuna göre Tatarstan halkına bilgilerine hoş geldi böyle. Менә сәхнә артында bütün катнашкан кеше белән шундый илһамланган барысы да шатлык хисе исәнләшәләр, бик хөрмәт белән исәнләшәләр. Безне тыңлап үскән яшьләр бар әле. Инде без не тыңлап үсмәгәннәр дә бардыр. Алар ничек дип әйтим, менә буыннар белән буыннар бергә аралашу бик файдалы нәрсә. Катын кыз килә. Ağılalar gına. Ağılala bulut ağılamı tem qatın qız ekan. Seske tutqanlar 8 mart deyirһең. Bak deyһең stadionda Anwar Nurg'aliyevning konserti бар ekan. Buna nechuk yaratdilar? Xayrli kech, hurmatli do'stlar. Tatariston, Boshqirdiston мәңгілік Алла берсе бірге, бір-бірімізді шулай ихтирам етіп, яратып яшайық. Мен сізді яратып бүгін құшақтаяшақпын. Сіз мені yıl o'zimizda 2000 yıldan beri men sahnadaman. Onda ili onda shınıgıp çıgasın. Menga qolsa men big shotman Tataristonga so'ng kelganda onda nig'ib bunda kiruvman. Taga aytlikken men bunda 42 yaşımda kirdim dergan, 43 dan 45. Shunga ko'ra vaqtida kirdim men. Tataristonda da Boshqirdistonda ko'tarilib bo'lishlarga menga qolsa Bigraktan uşadı. Alar meni bik kulaş, meni şulay bik motor kabul ettiler. Әле менә без инде 3-нче ел Татарстандабыз. Һәм инде бүтән төбәкләрдә дә мин үземә шундый ни ачтым. Минем өчен хәзер административ границалары юк. Кайда татар башкорт яши икән, үзенә бер шундый бер ил дием икән, шундый сәнгать иле, аерым шундый бер ил диясем килә. Кайда барсаң да бездә культурабызда bir-birsine yakın, Tatar başkanlığı Tatar indi, бар җирдә дә Татар булган. Bu festivalin киләчәге ничек дип? Миңа калса, аның киләчәге зур булырга тиеш. Ул булырга тиеш ничек кенә булса да. Чөнки дуслык булган җирдә генә ничек була яшәүнең мәгънәсе бар. Аерым яшәүнең аның мәгънәсе юк. Тем более безнең булган кебек менә Татар башкорт милләтендә булырга тиеш. Yok
фестивалында икенче ел рәттән узган елны без менә шушылай ук чыгып киткән, егерме гастрольләргә ярты автобуста башкортлар, шул ук автобусның яртысы татарлар. Бер генә дә низак чыкмады. Без бөтенебез бер гаилә булып яшәп яттык. Алар башкортча сөйләшәләр, без татарча сөйләшәбез. Без барып торабыз матур гына әйтер Башкортстанга. Мин вообще аерып карый алмыйм бу ике милләтне, ике дәүләтне. Бөтенләй аерып карый алмыйм. Sizga o'xshaymi? Shu elbette sizga o'xshaymi? Biz seni o'g'laymiz, bizga o'xshaymi? Tomoshachilar sizga o'xshaymi? Bek o'xshaydi. Bek aka mana bu ikki opa. Gulnaz menga 3 yil ming aqsa berib turadi. Narsa deysan? Mene oldu şulay yok. Feride ben sana bir narsa anlatayım mı? Tınlap turali. Mende mesela 6 konfet var değil mi? Sen menden birini soruyorsan. Mende neçe konfet qala? Bişev? Dürüst değil. 6. Firdevs'ni bek yarattam. Biz onun bilan bilasizmi qo'yam. Vasila Fattah, marhum Vasila Fattah konsertlarida tanishgan edik, olib bora boshlagan edik. Menga bular deb aytdilar, Vasilaning konsertini uyushtiruvchilar. Mana bizning Boshqirdistonda bitta olib boruvchi bor, bitta choralarni, prezident choralarini olib bora. Ham Tataristonda sintika, shunga ikki tikani qo'shib bek super bo'ladi dedilar. Men dedim, yarar dedim-da endi. Menimcha biz to'g'ri kelamiz. Hali bugun birinchi kun bitim, men tempom tezroq, u biroz ekrinroq, lekin mana Ufada olaversa 29 qarab tur kelsang ko'rursan, onun tempi tezlashacak. Bu yil men o'zingiz ko'rgansizlar festivalni boshqacha silab boshlab yubordim. Hammasiz xayrli kez, xonimlar ham afandilar. Men o'shanday sana o'tkazganga bekdashadman, chunki elekdan shunday xayolim bor edi. Boshqirdiston ham Tatariston bir zo'r konsert qo'yishdi. Hem de Allah'a şükür hayolim turmushga ochdi ham biz dag'anda aytib o'tganlar birga do'stlik ko'prikda ham zo'r rahmat uyushtiruvchilarga. Ham mana haligi yerlab o'tgan yerlar ular haligi retro yerlar hamda ko'rib turam. Bizning zamonda avtorlarda o'tira Robert Mignol haligi yerlar yer hamda Robert Agay qayda? Ko'rib turam. Zo'r rahmat sizga. Rahmat Oskar Usmonov, qancha shunday motor yerlar mangi yashaydi. Hamida kelahayir shunday Robert Dagaydan yer, hamida Oskar Usmonov kelahayir retro yerlardan biri Qoyindor. Мен прямо вот күткәнем. Минусин сенкем. İki Respublika qo'shila, как раз таки был концерт, iki millatni birlashtiradi. Men bek shodman. Shulay mana bitta artistlar men Boshqirdistonga borib yerlayman. Prямо bu mening xayolim. Yangi Arabistonda 100 yil arasida Grand Prix yo'lab olib qaytdik.
$10,000 алып кайттык, Аллага шөкер. Бүтүрлү илдерде йөрибез, Лондондо да, Парижда да, Мексикада да. Бул да бер Исән фест деген фестиваль булды, шунда келип кеткәйник. Булай артык еш килеп йөрмәйбез инде, теге сакырганда гына булай килеп төрле артистлар менен бер сахнада чыгыштар яһайбыз. Һәм дә инде мына адакы вакытта без мына туган телдең концертында булдык, һәм дә дуслык күперенә мына килдек. Эстонияда инде 30 елдан ашу яшәйм. Анда башкорт татар мәдәни оешмалары эшләйм, шуңа күрә башкорт культурасында да эшләйм, татар дөньясы эчендә эшләйм. Шуңа күрә без Рәшит Вахапов фестиваленә инде бу алыр хак белән кайткан идек 2 тапкыр. Менә Эстон опера яршысы белән. Аннан инде Эстониягә килеп Рәшит Вахапов фестивален Ришат Фаттахов белән үткәргән идек. Менә ул безне тагын шушы дуслык күпере фестиваленә чакырды. Һәм алыр менә бу Эстон опера яршысы бүген выступать итте, чыгыш ясады. Мин инде сәламләдем. Дуслык күперенең фестивален дәвамы Балтык диңгез буйларына барып җитсен, аның дәвамы шунда булыр дип әйттем инде. Бу проектта катнашу бик зур, ничек дип әйтим, горурлык. Чөнки бер вакыт Рифат Ахметович үзе мине чакырды. Чөнки без барыбер ничектер татар телендә җырлаучылар, җырчылар, без үзебезнең тамырларны, үзебезнең канда булган җырларыбызны сакланырга тырышабыз һәм үзебезнең тамашачыларыбызга инде күрсәтергә тиеш. Һәм шушы проектлар алар бик мөһим. Бүгенге көндә чөнки бу татулык, бу тынычлык безгә җитми. Менә хәзер шушы заманда күбесе сугышта яшиләр. Әмма безнең өчен бу шу именно дуслык кирәк. Шуңа дуслык күпере проекты ул бик кирәкле. Дәүләт дәрәҗәдә кирәкле. Шуңа инде ала бирсә алга барып бу проектны үстерергә һәм татар һәм башкорт халкыбызга әлбәттә бәхет теләп, җырлап, гөрләп яшәргә язсын.